Асия Юнысова. Кеш утырганда. Беренче бүлек. Бәләкәй әбекәй баядан бирле мич алдында кайнаша. Гайша аның башта ипи камырыннан юка килшәләр ясап, киндер ашъяулык өстенә тезгәнен күзәтеп утырды. Аннары алар икәүләп өсләренә ын сибелгән йомшак камырның күтәрелгәнен көттеләр. Килшәләр инде кабардылар дигәч, әбекәй тәмам кызуы килгән мичкә тагын бер-ике ярка кайын утыны ташлады. Ялкын мич кимәсен дугалап, урап яна башлауга килшәләрне берәм-берәм майлы чуен табага җәһәт кенә салып дөрләгән утлы мич авызына юллый барды. Ялкын кызуыннан кызарып килгән килешләрнең өсте урыны белән күбәләнеп кабарды. Әбекәе килшәнең кайчан пешеп чыгасын каян белә торгандыр, табагач белән табаны тегеләй болай боргалаганнан соң, бер ара җитез генә хәрәкәт белән килшәне кабаттагы кызыл, шакмаклы ашъяулыкка төшерә дә, өстен тостымал белән каплап куя. Менә матур гына ием иелде. Әбекәй утлы күмерләр тылсымыннан сихерләнеп утырган ыныгына да эш тапты. Кызым, Гайша дим, килшәләрне касканаты белән майлый торасыңмы әллә? Бик рәхәтләнеп инде. Гайша мондый эшләрне ярата. Әбекәй янында гел рәхәт аңа. Ул кушканны карышмый тыңлый кыз. Әбекәйнең теле шушы май канаты кебек йомшак, ипле бит аның. Сүзен кылак яныннан үткәреп җибәрсәң дә, әрли торган гадәте юк. Бәләкәй әбекәйнең бала җанлы икәнен бөтен кеше белә. Синең әбекәйеңнең кулы шифалы дигәннәрендә ишеткәне бар Гайшаның. Әбекәй, хәтерлисеңме, ишек алдына күлләвекләр җәелгән бер вакытны син миңа камырдан кышлар пешереп биргән идең. Онытмавың әйбәт, балам. Йоласы бар аның шундый. Сыерчыклар кайтканда быел да пешерермен. Икәү пешерербез, ярармы? Мин, әбекәй, бер әйберне дә онытмыйм. Синең иске егездә күлмәкләреңне ике яклап кыстырып куеп, казан тазалаганыңны, шул вакытта ике малай турында кызганыч бер җыр җырлаганыңны хәтерлим. Сак-сык бәетедер ул. Мин сезгә бер килгәндә син мич алдында бәрәңге кыймагы пешереп тора идең. Кызык өчен генә ашап карарга язсынмыны сиңа дип, миңа да соры кыймак бирдең. Шерек бәрәңге кыймагы. Кәлҗемә булган инде ул, балам. Син бәләкәй идең бит әле. Хәтерең иртә уянган икән ләбаса. Озын гомерле дә булсын, безнең хәтерләрне дә үзенә ялгап алып китсен. Әбекәй, син бүтән вакытта булай оста сөйләшми идең. Укытучы апа кебек. Ыстарырсың синең кебек тырбызык белән. Тырбызык нисең ул? Бөдрә йомышка бик тиз кабынып янып китә ул. Синең кебек җитез, башымны катырып бетердең. Я, табышмак әйтәм, уйлап тап. Бәләкәй генә бекере ерак җиргә төкерде. Мин моны беләм. Син менә үзең мин әйткән табышмакны табып кара. Мәдинәнең әнисе әйтте аны. 2 көн уйлап йөрибез инде, җавабын таба алганыбыз юк. Әлмәлинки ырчык баш, эче куыш, тышы таш. Менә терә, эче куыш, тышы таш дигәнә. Кызым, Шәмгуй әбиеңне кич утырырга чакырыйммы әллә? Менә ул белә инде табышмакларны. Бер казыясы ташбаш малайлар үстерде ул. Бар өстеңә шәл генә бер кәндә йөгереп кенә кереп чык әле. Әбекәй, караңгы бит инде, куркам мин. Нидән куркасың, балам? Караңгының үзеннән. Әй шушаны, җиткән кыз булып барасың бит инде. Алай димә, әбекәй, алайса күрше Насыйха апа кызы Нәфисә кебек клубка бара башлармын. Бәй, ниткән караңгы булсын, ай яктысы яп-якты, кар яктысы яп-якты, күктә йылдыз калыкты. Әбекәй, син бит шигырь сөйлисең, син миңа шигырь түгел, әкият сөйлә, җин-пәриләр турында. Синең пәри күргәнең бармы? Юкны сөйләп утырма, җин дә юк, пәри дә юк. Гел төнлә йөрдем, бер генә дә пәри дә очратмадым, инде 100-гә җитәм. Әй әбекәй, 100-гә кадәр 100 ел бар әле сиңа. Кара бу баланы сүз тыңламасын өчен теленә салынып утыра. Бар кереп чык, үзем тәрәзәдән карап торырмын, курыкма.
Килшәнең күмерлесен ашатырмын әле мин сиңа, курыкмаска әйбәт булыр. Шәмгыя әби кергәч төрле кызык-мызыклар сөйләшеп утырырсызмы соң? Сөйләшми генә кич утыралар димени әй. Кич утырганда кул эше эшлиләр, сөйләшәләр, чәй ишәләр балакаем. Менә үскәч үзең дә әле ахирәтләрең белән башта кич чыгарсыз, аннан кич утырырсыз. Без менә хәзер кич чыгып йөрмибез инде, дип бәләкәй әбекәй киткелдәп алды. Әбекәй, ахирәт кем буласың ул? Ахирәт ул үлгәннән соң яши торган бакый дөнья. Ахирәт дус, бакый дөньяда да аерылмый торган дустың була. Шәмгыятьтәй синең ахирәт дустыңмы? Шулай инде, без аның белән мәңге дус булырга дип шаһитләр алдында бүләкләр бирештек. Ахирәт дуслар бер-берсе турында начар сүз әйтергә дә, тыңларга да тиеш түгел. Минем ахирәтем сиңа да бик якын әби була инде ул. Мин Шәмгыя әбине булай да яратам. Ярар, чакырып чыгам, тик син карап тор яме, мин аны ияртеп үк алып керәм. Шәмгыя әби белән Гайшә ишектән салкын һава томанына уралып килеп керделәр. Исән генә торасызмы, Шәйхулла абзый бер кие генәме? Дип күгәршин кебек гөлдер-гөлдер килде күрше әби керешкә. Эй, ахирәт, әле үзем сине кунаша чакырырмын дип тора идем. Безнекеләр театрга бармакчылар иде. Минзәлә театры килгән ди бит. Әллә нәрсәгә мыштырдадылар. Менә Гайша кызымның керүе ярады. Тегеләр алай-булай уйлаганчы, кабамны алдым да, аяк чабуыма абына чыгып та киттем. Мен кызым, кабак теше алып кирдем сиңа. Безнең теш юк, тешнең чәйгә җибетеп эчә торганы да ярар безгә. Теш пешердегезме? Пешермәдек. Элек пешергәне бетмәде әле. Бүген без көлшә пешердек. Бәрәкалла. Казмайы белән дә майладыгызмы? Әйе, мин үзем майладым. Эй, бәхетең арткара. Мә, жикитымны алып куй. Шәленнән дә арынган Шәмгыятьтәй шул арада кабасын сәке читенә көйләп куйды. Ашыкма ахирәт, кабаңа тотынмый тор. Монда биянаң юк. Ничә ырчык җеперләгәнеңне санарга дим. Бияна түгел, менә карт бер ырчык, менә тагын бер ырчык дип, күз дә йоммый алдарга Вәли бабагыз да юк шул инде. Без чанашуа торган Вәли тауы әллә синең бабаңны кыйдымы, ахирәт әбекәй, дип сүзгә кысылды Тарбызык. Шунык инде, шунык, тыкырыгы гына калды. Үзе кайтмады, урыны жмакта булгара. Ушак күмре салган идем. Әнә самавырым җырлап арып бетте инде. Өстәлгә якынрак утырыйк дип сөйләнә, бәләкәй әбекәй кабарып пешкән килшәләрне сындыргалап табын уртасына куйды. Казмайы белән майланган килшәгә тагын каймак та яга-яга ашагач, бигрәк тә тәмле була икән. Табын уртасына көндә менми, шапмаклап киссәң, шикәргә охшап кала торган юкә балы да бик тәмле. Әбиләр дә Гайшә дә ялындырмый ашады. Анысы әбиләр бала-чаганы кыстап ашатасы икәнне белмиләр иде. Нигә кыстарга, табында ризык булу үзе бәхет бит инде. Юкә балына тиенгәнсең икән әле, ахирәт. Саваплы бал ул. Әминәттәйләр бәләкәй малайларын бабага утырттылар бит. Мине дә дәшкәннәр иде, сабыйны юмаларга дип. Сүннәт ашы бу, ахирәт. Әбекәй синең кулың кыймакка ашаган. Эй, үскән кызым минем. Рәхмәт инде кыймакка диме? Шат карабыдай кыймак инде, име кызым? Шушы Тарбызыкны бигрәк яратасың инде, ахирәт. Иләре урам аркылы гына булса да, синнән китеп тормый бу бала. Яратмаслык мени аны. Инәләре я эштә, я җыелышта, я укуда. Кая барсын? Һәр сүзне йотып кына бара торган зирәк бала ул. Кызык-мызык сөйләшергә кушты бит әле менә. Нинәстә генә сөйләшербез икәнсең, ахирәт? Безнең синең белән сөйләшәсе сөйләнеп беткән, күз яшьләре кипкән. Нәрсә кызык икән бу балага? Аңа сүз табуы кыен. Бер вакыт әкият сөйләгән идем. Минем моны укыганым бар ди. Андерсон әкияте иде ул. Миндә аның китабы бар. Ә сез миңа сөйләмәгез, үзегез сөйләшегез. Бала табулар, кияүгә китүләр турында.
Вәт әйтте бу ахирет, вәт тарбазык. Шунда мич башыннан кыштыр-кыштыр килгән тавыш ишетелде. Инәкәй, кәлүшне кигәр, чыгып керәм дип, тавыш иясе үзе дә хәбәр бирде. Уяндыңмы, атасы? Инәкәй булдым бит мин хәзер. Минем кызыгым шушы инде. Эй, нәгъләт төшкерләре харап иттеләр минем аргамагымны. Хәзер ахирет картымны килейм, чәен эчерим дә иркенләп утырырбыз. Я, атасы, чыгып керик тә тамагыңа кабырсың. Бичаракаем, ул гомер мич башында ятуга ян башларың ничек чыдый торгандыр. Бәләкәй әби шулай әле ахирәте, әле карты белән сөйләшә әвәрә килде. Аннары тәҗел эшләрен бетергәч, сүзен бер дә бүленмәгәндәй җайлы гына ялгап алып китте. Хей, бабайның хәзерге хәленә карамагыз сез. Гайшә дә хәтерли, бабасының аргамактай чагын. Борылышта Егерек Шәйхулланың ак җилфер күлмәге күренүгә мәйдан аның каршысына тымырыла торган иде. Бер тапкыр шулай алдан килгән бабасының иңенә кемдер кызыл башлы сөлге салды. Кемдер кулына сулы савыт сынды. Су дигәннәре зәһәр эчемлек булган дип сөйләделәр. Бабасы шул көнне телдән калды. Атлый алмас булды. Югыйсә, ак үреннән Гайшә белән узыштан йөгерергә ярата торган иде. Аргамагымны җен сукты дип изгәләнде җен пәриләргә ышанмый торган бәләкәй әбекәй. Хәзер бабакай сабан туйдан кайтучыларны кыйма ярыгыннан гына карап утыра. Йөрәге алгысы дип бәйрәм көнне әбекәй бабакайын жәлләп елый. Чаршау тишегеннән сыңар күзем белән карауга гашык булдым мин аңа. Түп-түгәрәк матур сакал, кара бәрхет түбәтәй. Гыр-гыр гәпләшеп утыралар булар минем әтәй белән. Мине сорарга килгән кеше диделәр. Барам дидем, бер күрүдә сөйләшмәгәндә килеш, ризалык бирдем дә куйдым. Хатыны үлгән икән диделәр. Синең ахирет үзеңнең беренче ирең исән идеме соң ул вакытта? Юк инде, аннан аерылып кайтуымда кызык кына булды. Менә син, эй, кызык-мызык дигәннән, Димскәйгә чыккан идем бит мин беренчесендә.